Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Үзегез белән таныштырып китсәгез иде. 2004 елда ВИЧ-инфекция. Хәзерге көндә мин терапия принимать итәм. 2008 елдан һәм вирусның нагрузка нулевая. Мин үземне бик әйбәт хис итәм. Сезнең менә бу шәрне яктыруыгыз ничек килеп чыкты? Мин үземнең җегетем белән торган идем. 2 ел тордык без аның белән. Һәм бывший наркоман, мин аны белмәдем. Ну, мин аны беләдем, что бывший наркоман, но мин белә торганда ул уже не кулланмаган. Ул миңа бераз әйтмәде, может, үзе дә белмәгәндер, мин аны белмим, но мин вообще белдем, как без аның белән аерылышкач, мин ярты елдан соң гына белдем. Аның белән уже тормаганда. Һәм моны ачыклау ничек килеп чыкты? Сез үз теләгегез белән тикшердегезме? Юк, мин икенче егет белән тора башладык. Һәм мин авырга уздым, анализлар давать итәргә баргач, шул килеп чыкты. Ул вакытта минем җегетемә дә әйтә алмадым, мин аның белән, ну, араны просто үздем. Аборт ясадым, но минем ул вакытта белемнәрем юк иде, хәзерге көндә бисмә. ВИЧ-инфекция турында. Шуңа минем яшисем дә килмәгән, мин еш уйлыйдым китәргә бу дөньядан. Но әни турында уйлап үземне не могла так поступить, в общем, с мамой. Аннан әкренләп, но озак 2 еллап мин үземә килә алмадым. Миңа бик авыр булды. Аннан мин шулай уже яши башладым, что мин үзем яшим, мин үләм, мин бер кешегә кирәк түгел, мин тормышым булмый. Вообще кирәк түгел, яшәргә кирәк түгел кеше дип уйлыйдыр. Әлбәттә, мин уйладым, нигә миңа ул нишләп, мин начар эчеп йөри торган, хатын кыз түгел. Бик миңа стыдно иде. Миңа бик ояты. Кешеләргә дә әйтергә мин аны даже миндә юк кешеләргә сөйләргә бик куркыныч иде. Аннан мин Света белән танышкач, больниста танышкач, Света белән миңа бик ул ярдәм итте, бик күп ярдәм итте. Хәзерге көндә мин аның белән эшлим, благотворительный фондта, без аның белән тоже ярдәм итәбез күп кешеләргә, психологическая помощь мин тоже ярдәм итәм. Мин хәзерге көндә здоровый, сәламәт булам, бәхетле яшим. Ирем минем ВИЧ-инфекциялы түгел иде. Мин аңа өйләнешер алдыннан әйттем, миңа бик авыр булды. Андый аңа сөйләргә мин куркытым китәр дип. Но мин бүтәнчә не могла әйтергә тиеш идем. Әйткәч, ул спокойно воспринял это все. Мине поддержать итте. Ташламады. Кырыйында булды. Балабыз исән сау туды. Мин бик переживать иттем. Мин вообще уйламаган, что шулай килеп чыгар дип. Мин тормышымда бик көтеп алган була иде. 29 яшьтә ВИЧ-инфекция белән дә булгач,
Мен терапию принимал у вакытта тоже. И терапия ничек болага тоже болар деп бүйтіп қорқытам. Роддомда да анда бүтін мераларын, шараларын принимать етелер, что болага күшмәсін, бола туғаш тоже бересін терапию болага. Но бола мен Светлана көріп, анын балалары сен сол сәлемет болғаш, мен как-то яшейсі келе башлады. Тоже бола туасы балам болсын деп шундай тілеклерім болды. Андарын мен бик шатмын қазіргі күнде. Екінші бала турында хыяланам, тудырамын деп ойлаймын. И көрем, что кішілер білмейді ВИЧ-инфекция турында информация жоқ. И біз аларға аңлатабыз, нешік передается, что бар СПИД білән заразиться итеп полный. ВИЧ-инфекция білән була заразиться итеп, но СПИД білән заразиться. СПИД это конечная стадия ВИЧ-инфекции. ВИЧ-инфекция білән заразиться кеш, хазіргі күнде мене ба места берелер терапияны бушлай. Терапия ішкен кішінің вирусной нагрузкасы, то есть вирусна ол терапияны сәшілі ол туктата размножениесін. И туктаткаш размножениесін кішінің иммунитеті көтерілі, вирусы размножаться етелмей. Шуңа күрә ол өзін яши обычный кіші сыман. Бір нәрседе не отличается. Әлбәттә терапияның побочный эффектлары бар. Элек без ауыр препаратлар эчәдек. Хәзерге көндә уже препаратлар современный, намного проще, легче и әзрәк эчәбез. Шуңа күрә мен монда уже күрмим андый проблемалар. Хотя мен тоже терапияны бик каршы килгәнем башта. Ну, ширли башлагач вынуждена была терапия эчәргә. Хәзер не жалею об этом, что терапия эчәм. И терапия эчкә мин бүтән кешегә дә әйтелгән бар, терапия эчегез. Кешеләр сахарный диабет белән тоже яшиләр, инсулин казалар көн сайын. Инсулин казамасалар аларга плохо. Без әле терапия бер көн эчмәсәк, безгә бер нәрсә дә булмый. Biz özümüzü şulay ук his etamiz. Просто как будто хроническое заболевание, деп мен аны воспринимать етем и все, хәзерге көндә. Но, естественно, барыбер син куркасың больниста әйтергә, куркасың стоматологиядә әйтергә. Бүтән җирдә син куркасың, потому что кешеләр белмиләр, осуждать итәләр. Хәзерге көндә менә безнең благотворительный фондка киләләр 60 яшьлек хатыннар, 50 яшьлек хатыннар киләләр яулыкта, мусульман хатын-кызлар. Шунда күп кеше килә, күп кеше белми вообще үзенең ВИЧ-инфекция. Бик күп кеше ВИЧ-инфекция белән яшәгән, күп кеше белми. Уйлый, минем бу не коснется, бу минем белән буларга мөмкин түгел дип. Мин тоже шулай уйлаган, бүтән кеше шулай уйлый. Но менә кеше килә, хатын-кызлар килә, и мин үзем дә шокката иногда 60 яшьлек вроде әби уже киләләр. И андый да хәлләр була. Була, алар менә в основном операциягә ятканда, анализдавать иткәндә беләләр. Күп кеше просто белми. А күп кеше еще отрицать итә, белгәч тә килмиләр, больница лечиться итмиләр, терапия принимать итмиләр. Аларның вирусный нагрузкалары күбәя. Алар менә кешегә опасны. Шуңа күрә инде без менә укыйбыз, йөрибез, лекциялар аңлатабыз, институтта тоже, училищеларда балалар, менә бик күп балалар туалар тоже. Туды менә 90-ларда наркоман хатын-кызлардан бик күп балалар ВИЧ-инфекциялы туды. Хәзер алар бик күп Казанда, 100-дән артык бала Татарстанда, и ул балаларга тоже ярдәм итәбез, и ярдәм кирәк аларга. Аларны потом мәктәптә белсәләр, аларга бик начар кабул итәләр. Шуңа балаларны поддержать итәргә кирәк. Жалко, шуңа
Siz менә бу вирус ачыклангачтан инде ничек итеп әйттеләр сезгә? Бу ничек булды? Шуны әйтсәгез иде, сез нинди хисләр кичердегез? Ну, больниста әйттеләр, но мин беренче вакытларда вообще шанмадым. Мөмкин түгел дип уйладым. Вот принимать итмәдем ул информацияны вообще. Минем белән не может быть дип уйладым. Вакыт узгачтан әкренләп кенә миңа бору җитә башлады. Но ул вакытта уже вот минем яшәсе килми башлаган. Бик авыр иде, потому что минем хәзерге көндә менә 2004 елдан ул минем әти белми, кеше белми, иремнән башка бер кеше белми. Мин әйтә алмыйм, әнигә авырып китерәсе килми. Хотя мин беләм, что алар мине поддержать итәләр, алар мине кайчан да бош тартмаячаклар, но барыбер миңа уйлыйм, аларга ул информация кирәк түгел. Мин беләм, что күп менә минем подружкаларым алар могут отвернуться от меня, дәсәләр. Аларның отношенияларын просто беләм. ВИЧ-инфекция. Мин благотворительный фондта эшлим, миңа тоже нигә син анда йөрисең, ничек син күрмисең. Мин аларга аңлатам, алар просто ишетмиләр. Төрле кешеләр була. Кайбер кешеләр совершенно спокойно безне воспринимать итәләр. Нормально общаются. Кайбер кешеләр бик нык куркалар. Бездә шундый фикер бар бит инде, ничектер бу теге наркоманнар, шигырь кебек, сез менә нәрсә әйтер идегез шундый кешегә? Наркоманнар теге тормыш төбендәге кешеләр кебек кабул ителә бу теге. Нәрсә әйтер идегез шундый кешеләргә? Нинди кешеләр? Бу Ләгәргә. мин дә белгәч, менә миндә ВИЧ булгач, мин дә шулай дип уйлыйдым гомер буе, что ул наркоманнар шигырь там начар хатын-кызлар турында гына әйтеп була дип уйлыйдым. Хәзерге көндә бер кешедә не застрахована ВИЧ-инфекциядан, потому что бик күп ВИЧ-инфекция. Шуңа күрә менә терапия эшкән кеше ул не развивает ВИЧ-инфекцияны, не распространяет. Шуңа күрә терапия эшләргә кирәк дип мин шул якта. Хәзерге көндә половой путь больше передачи, чем наркомания или что-то. Наркоманнар уже почти уходят на ЭЗЛ. В основном половой путь передачи. Мин белән яшәдем, үземнең җигетем белән 2 елны мин тоже йөрмәдем теләсә кемне. Мин белмәдем, что аның шундый ситуациясе. Бу может он тоже белмәгән, мин аның белән больше сөйләшмәдем, мин ачуда тотмый, потому что хәзер уже булган әйбергә нигә уже ачу тотырган. Булган, хәзер уже кире кайтарып булмый. То төшеп калган кешеләр дип ир-атлар тоже җөриләр теләсә кем белән, менә хатын-кызлар, бик күп хатын-кызлар килә, үзенең иренә табынып яши торган хатыннар, ире, например, просто белмәгәннәр и все. Кайбер кешеләр бар, 8 ел, 11 ел яшиләр, просто передача булмый. Бар андый кешеләр, кемнең иммунитеты сине ВИЧ-инфекция белән җиңел заразиться дип әйтеп булмый. Ул потому что һавада яшәми, ул неподвижный ВИЧ-инфекция. Шуңа күрә бик җиңел дип әйтәм мин. Менә шундый очраклар булганы бармы? Кешедә ВИЧ икәнен белгәч, мәсәлән, ниндидер күңелсез вакыйгалар, очраклар, аннан баш тартулар, шундый очраклар булганы бармы? Бик күп. Менә бер хатын-кызның белгәч, авырга узгач, белгәч, ире дә, әнисе дә аборт ясарга дип сораганнар. Ул аборт ясамады, менә Света белән сөйләшкәч, безнең белән сөйләшкәч,
Bizim балаларда күргәч ул кайткан да икән, була, и все. Хәзерге көндә мәсьәләләр буласы. Менә эштә мәсәлән ниндидер кыерсыту. Бик күп кыерсытулар больниста, еш больниста очратыла, без сезне алмыйбыз, без сезне лечить итмибез, без сезне принимать итмибез, без операция соң иң узактан гына ясыйбыз, бөтен кешене ясагач, сездән соң профилактик ясарга кирәк. Һәрбер бит врач бөтен кешене кабул итәргә тиеш, как ВИЧ-инфицированный кеше. Каян ул белә? ВИЧ-инфекция заразиться иткәч тә ярты ел әле ул күрсәтмәскә мөмкин. Ул каян белә менә минем алда ясаган операция, каян белә, что ул кешенең ВИЧ-инфекциясе юк. Может, ул бөтен кешене дә воспринимать итәргә тиеш. ВИЧ-инфекция может быть ди. Стоматологларда менә алар күп мин җөрим перчаткада кимиләр, алар biz әйтсәк, алар скафандр кияләр. Хотя каян белә ул, например, что минем алда килгән кеше или минем арттан килгән кеше ВИЧ-инфекция, ул бит аңа просто әйтми или белми, күп кеше белми. И безнең менә балаларны да 14 яшьлек бер кызны тоже больницага алмадылар. Ул приемный покойда. Шундый вопрослар 14 яшьлек балага, сен кайдан, ул синең шир. Шундый балага былай да авыр. Бу шир белән килгән, больницага ятырга направление белән. Шундый вопрос задавать итәргә врач тиеш түгел. Минем уйлавымча. Кешеләр шуңа күрә яшереп яшиләрендә. Шуңа күрә кеше курка итәргә, качыралар, әйтмиләр, кеше курка. Менә моның нәтиҗәсе нәрсә? Менә шушындый җәмгыятьнең шундый теге катгый шундый теге нәфрәт белән карауының нәтиҗәсе нәрсә? Нәтиҗәсе кеше яши, үзен кимсетеп яши, үзен полноценный итеп яши алмый кеше. Кеше стигма белән яши. Үзенең стигмасы белән, үзен ашап, үзенә бик авыр кешегә пережить. Кешеләр воспринимать итмәгән өчен. Мин аларны аңлыйм бер яктан. Бер яктан аңламыйм. Шуңа күрә менә без йөрибез, аңлатабыз. ВИЧ-инфекция бит ул менә есть кеше терапия принимать итмәсә, ВИЧ-спидтан үлми бит ул. Үләргә может только аның иммунитеты терапия эшләгәч, иммунитеты шул кадәр нык төшә, ул икенче чирләре белән чирли, туберкулез, пневмония, поясовый чилишә, который кешене просто үлемгә китерә. И все, шундый хәлгә килмәс өчен терапия эшлә, ул обычный нормальный кеше бер нәрсә белән дә аерылмый торган икенче кешедән. Мәсәлән, үзегезгә күңелгә уелып калган нинди очраклар булды? Мәсәлән, сез әйттегез бит, авылларда күбрәк дип менә ничек итеп бу ширнен яккан очраклар менә исегездә калды үзегезнең? Кемнәрнең ничек сөйләгәннәр? Төрлечә сөйләгәннәре бар. Авыллардан кеше бик сөйләргә яратмый. Ничек алар бу ширне үзләренә алганнар. Алар проблема белән киләләр. Ничек терапия, ничек бала табыра, шундый вопрослар белән киләләр. Кеше сөйләшсе килмәсә, без тоже кермибез ул аның тормышына. Кысылмайбыз. Сез әйттегез, яулыклы Мөселман хатыннары да бик күп. Алар менә группа взаимопомощига да килмиләр, бер күзгә карап кына сөйләшергә без риза, группага килмибез диләр. Белмим инде нәрсә, куркалар, кешеләр куркалар. Менә группа взаимопомощига килергә дә куркалар, хотя алар үзләре килгәч, алар шундый кешеләр белән общаться иткәч, аларга бик рәхәт була. Алар сөйләшәләр свободно, бер-берсе белән бүлешәләр, проблемаларын сөйләшәләр, нәрсә белән алар сталкиваются, терапияның ничек побочныйлары, эффектларын сөйлиләр. Мин бик җиңел группа взаимопомощи булганда менә
жеңілірек. Лагерлар, балаларға ұйыштырамыз, балаларына поддерживать етуге тырышабыз. Подростыкларда бит көп үш. Подростыкларга тренинглар ұйыштырамыз. Ничек ширбле яшәргә, ничек терапия яшәргә, ничек үзеңне ошап яшәмәскә, ничек больниста үзеңне защитить итәргә, ничек сөйләшергә больниста сиңа отказать итсәләр. Шундай моментларны балаларга өйрәтәбез. Кешеләр үзенә иллюзия создают, идеальная семья. Мин тоже уйладым, безнең идеальная семья. Идеальная семья була алмый, ул мертвая семья. Эмоции буларак кешедә тиеш. Кешеләрне талашалар да, ойрышалар да. Может, аларны талашып чыгып киткән чагында хатын-кыз да может, ирдә может икенче кеше белән очрашырга. Төрле ситуациялар була кешеләрнең. Мусульман яулык кигән дигәч, ул эмоциисыз кеше түгел бит, ул тоже обычный кеше, ул тоже яши, ул тоже җыларга может, ул тоже талашырга может, ул тоже яратырга может икенче кешене. Мифлар бар, что ширкидән заразиться итәргә мөмкин дип. Менә балалар, минем бар подружканың балалары сәламәт. Садикта белгәч, әнисе ВИЧ-инфекция бар икән, баланы алырга куштылар. Хотя бала сәламәт. Но родителләр куркалар, әни әтиләр бик куркалар. Хотя бала ВИЧ-инфекция булса да заразиться итәргә бик авыр. Балаларга терапия бирәләр туу белән бирә башлыйлар. Ансы беренче. Икенчедән, ханга анда бик күп булырга тиеш. Ул даже һавада яшәми. Вирус, ул подвижный түгел, аны бик авыр тешлиләр дип курка, кеше тешләүдән заразиться итеп. Например, убышыдан төкерек белән заразиться итер өчен бер ванна эчәргә кирәк, или бер аны кеше эчәлми шул хәтле төкерекне. То есть кеше бик күп миф белән яши. Нәрсәгә икән бу? Мәгълүмат җитәрлек түгелме? Именно мәгълүмат җитәрлек түгел. Кеше белми, информациясе юк кешенең, дөрес информациясе юк. Шуңа менә без институтка баргач, күрәбез тренинглар уздырганда, күрәбез белмиләр. Без менә сорыйбыз тоже ВИЧ-инфекциялы кешеләрне аерым яшәргә, островка җибәргә кирәкме, или бергә яшәргә. Кайбер кеше шулай әйтә, что изолировать итәргә кирәк. Кайбер сорыйбыз, менә сезнең уйлавынча ВИЧ-инфекциялы хатынга бала тудырырга ярыймы, юкмы? Күп кеше тоже әйтә юк дип. Хотя 99%, что синең балаң здоровый родится итә, 1% это уж форс-мажорное обстоятельство. Если ул терапия принимать итә, врачның bütün указанияларын соблюдать итәсә, ул аның баласы 99% сәламәт туа. Кеше белми, кеше уйлый, ВИЧ-инфекция булгач, ул баласына да ВИЧ-инфекция передавать итә дип. Без арада ВИЧ-инфекция белән туган балалар юк, менә терапия принимать иткән хатыннар. Нәрсә киңәш итәргә була? Мифларны читкә куеп, нәрсә эшләргә, кешеләргә менә нәрсә эшләргә киңәш итәргә? Мин киңәш итәргә яшьләргә предохраняться итәргә презерватив белән и проверяться итәргә. Күп кеше проверяться итми, белми, яши ВИЧ белән күп еллар белми. Проверяться итәргә кирәк, презерватив белән предохраняться итәргә кирәк. Калганы уже кешедән үзеннән тора, бер кеше белән яшиме, ике кеше белән яшиме, ул бит кешедән мин әйттем дип кенә яши башламый, ул кешенең үзеннән тора. Мәсәлән, кемдер бит инде сезнең кебек очрак булырга мөмкин, кемдер кеше гаилә корырга тели, ул йөргән очрашкан кешесенә
спеццентрга бар дип әйтергә тиешме? Менә сез ничек уйлыйсыз? Алар бездә кабул ителмәде. Шулай шуңа, шуңа кеше әйтми, шуңа кеше бармый, и спеццентрга килеп лечиться да әйтми белгәч тә, и кешене заражать итә. Шуңа күрә менә әйтми, кеше курка. Куркканга әйтмиләр. Менә сез ничек кирәк дип уйлыйсыз? Менә дөрестән дә теге кешеләрне аңа өндәп булмый. Менә гаилә корыр алдыннан ярар кешенең үзенә әйтергә мөмкин, ә менә ул гаилә корасы кешесен тикшерергә охшалмый бездә. Алай кабул ителмәгән. Кушалмый, Нинди киңәш биреп булыр иде ничек уйлыйсыз? ну, менә мин уйлыйм, әйтергә мөмкин, мин бала табасым килә иде, анализларны бирик дип, төрле причина табып булам я, минем өчен анализ давать итер өчен. Менә нәрсә әйтер идегез авырган кешеләргә һәм мәсәлән аларның хезмәттәшләренә, гомумән чир белән авырмаган кешеләргә дә нәрсәгә игътибарлы булырга кирәк? ВИЧ белән авырган кешеләргә мин әйтерлим, просто так ул бирелми кешегә дип уйлыйм мин үземчә. Шуңа күрә моңардан плюс табырга кирәк. Мин, например, үземә плюс таптым, что мин элек үземнең здоровьема обращать итмидерим. Үземне кыш көне дә җәй көне сыман йөридерим. Хәзер мин уже үземне бик саклыйм. Кайчан башка кияргә кирәк, кайчан ялан тәпи йөрмәскә кирәк, кайчан бик үзеңне саклый башлыйсың. Үзеңнең здоровьең турында бик кайгырта башлыйсың, тикшеренәсең, больницаларга йөрисең. Безнең монда 3 ай сайын бөтен анализларны тикшерәләр, бөтен показательләрне карыйлар. Кеше нинди хәлдә находится икән. Шуңа күрә мин кешегә әйтерлим, положительный якларын карарга, начар якларын түгел. И бар бит кешеләр, например, аяксыз, кулсыз, синең аягың, кулың бар, башың бар, син можешь эшләргә, яшәргә, шатланырга, син күрәсең, күзең күрә, колагың ишетә. Миңа син бик начар кеше дип әйтеп булмый. Шатлыкта яшәргә тиешсең, бәхетле кеше син. Торасың, кояш күрәсең, кырындагы баланы кочаклыйсың. Кеше кулсыз яши, инсулиндан, рак белән кеше җәфаланып үлә. Мин уйлыйм, ВИЧ-инфекция ул как хроническое заболевание, кеше яши бит хроническое заболевание белән там. Ул тоже эчә дарулар, без тоже шулай ук эчәбез дарулар. Без тоже шулай ук яшибез, как икенче кеше сыман. Безнең тормышыбыз кимеми, шулай ук мин ничә дә үләргә тиешме, мин шулай ук үләчәкмен, мин аны беләм. Шуңа күрә мин ул кешеләргә әйтерлим, больше шундый ук ВИЧ-инфицированный кешеләр белән танышып, общаться итсәләр, аларга җиңелрәк булыр иде. И алар бит авыралашкач беләләр ничек, кайчан, кайда обращаться итәргә, ничек побочный эффектлар белән справляться итәргә. Шуңа күрә шундый кешеләр белән общаться итсеннәр дип мин аларга теләр идем. Кемнең ВИЧ-инфекциясе юк, мин кешенең өенә кереп алмаштырамын, аның тормышка каравын алмаштырамын. Шуңа күрә һәрбер кеше үзенә решать итә торгандыр инде. Отношения ВИЧ-инфицированный кешеләргә отношениялар, алар мин үзгәртәсем килә, но без аны эшлибез, менә йөрибез, аңлатабыз, но мин күрәм, что күп кеше бик заблуждаться итә, аңламый, аңлыйсы да килми, мине касаться итми дип уйлыйлар.
Мен аларга айтайын, что никто не застрахован, что в любой момент у любой киши белән может случиться. Как то же самое рак белән чирдә у любой киши да может быть, сахарный диабет любой киши. У чир тоже любой киши да мөмкин. Мин аны шундый чирләр белән бер урынга куйрым. Дөрес информация яшьләрне аңлатырга кирәк, чтобы предохраняться кирәк. Аларны бит стесняются, ялалар аңлатырга балаларга, что презерватив кулланырга кирәк. Балалар, алар мәктәп, барыбер мәктәптә танышлар, мәктәптә йөриләр, кызлар, малайлар бер-берсе белән аралашалар. Аларга әниләре, әтиләре әйтмиләр, бер нәрсә аңлатмыйлар. Бездә не принято, бездә практиковаться итми, семьяда әни, әти, андай бірлер аңлатсынлар ине дип мен әни, әтиләргә әйтер идем. Балаларын аңлатсынлар, предохраняться итәргә кирәк дип. Шул сәбәп тарала. Вообще, информация, информация, лекциялар менә укыйлар, лекция укый, у балалар аны не воспринимают, аларга тыңламыйлар, телефоннарында утыралар, аларга уен формасында кирәк, алар бошлары белән уйласыннар өчен кирәк. Шул вакытта гына бер җитә балага. Булай олы кешеләр тыңламый, олы кешеләргә килеп сөйләсәң дә лекцияны алар тыңламыйлар. Врачларга менә врачларга ничә лекциялар укыйлар, барыбер алар безне кимсетәләр, барыбер алар менә мин үзем авырлык чагында бармадым женский консультацияга, потому что күршеләр анда беләләр, бу хәзер белсә, бөтенесе беләләр дип, барган түләүле больниста торган. Он меня принимать итте, аның отношениясы барыбер шундый иде. Нәрсә булса да булсын, бүтән нинди даруларны бар, на всякий случай бүтәнесен прописывать итте, ярыймы, ярамыймы, минем терапия белән подходит, не подходит. Анда уйлау кешедә юк. Барыбер күренәдер кешенең отношениясы. Врачларның. Хотя врачларга, бүтән врачларга лекциялар укыйлар, но аларны тыңламыйлар, ишетмиләр, дөрес информация. Минем уйлавымча, аларга лекция укырга тиеш тренер, үзе ВИЧ-инфекциялы тренер укырга тиеш. Шул вакытта гына үзенең ситуациясы, үзенең проблемасы, үзенең тормышын сөйләп, кешеләргә барып җитәргә торган информация минем уйлавымча бу дип кенә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.